Мәҗит Гафурсимдәге Башкорт дәүләт академия драма театры шундай матур йолаһы бар. Мизгел асуга тиклем коллектив отпускынан сыккас, үзебезнең элекке коллегаларыбызның каберләренә килеп, уларның каберләрен тадартып, чөнки барыһының да кызганычка каршы балалары, тугандары юк бит инде, шуңа күрә әгәр дә ниндидер ремонт кирәк булһа, кабер ташларына onun kərtəhin buyab, яңыртып, шундай эшләр аткарабыз. Әлбәттә, күбрәге был мизгел асыр алдынан үзебезнең элекке коллегаларыбыз, театрыбызга нигез халыусы, корифейдар, бында СССРның халык артистлары, күренекле безнең коллегаларыбыз ята. Улардан фатиха алып, мизгел асуга көз туплап, чөнки театр иткән Академия театры дигән югары дәрәҗәгә күтәргән безнең шәхесләребез бында. Уларның һәрбере хакында әлбәттә авыз тутырып, вак итеп, һәрберенең аткарган рольләрен, республикабызга килтергән эшләре хакында авыз тутырып һөйләргә була. Ләкин бүген эш унда түгел. Бүген уларга карата хөрмәт, игътибар күрһәтеп, була күрәһегез, минең артымда күбрәк яшьтәр һәм яшьтәрнең моны шулай килүе, уларны монда беркем дә мәҗбүр итмәй. Без уларга әйтәбез, моны шул көндә йыйналабыз дип, һәм һәммәһе дә килеп, кулдан килгәнчә ярдәм итеп, бигрәк тә ул каберлек бит инде борынгы һәм ул бик зур. Монда безнең Башкорт академия драма театрының артистларынан тыш та республикабызда билдәле шәхесләр, дәүләт эшмәкәрләре монда йөрленгән. Монда композиторлар, монда йырчылар, монда биючеләр, сәнгать өлкәһендә генә түгел, гомумән республикабыздагы билдәле шәхесләр ята. Шуңа күрә борынгылар әйткән бит, үлгәннәрнең каберен бил, тереләрнең кадерен бил дигән кебек, без бүген бергәбез. Партнерым театрга кергәс, минең беренче партнерларым булды Зәйтнә апа Бикбулатова, Арслан Әхмәтович. Ошо тиклем һәйбәт кешеләр. Улар ошо һөнәргә мине өйрәттеләр. Бик һәйбәт кеше инде. Киселекле. Шуга Ходай Тәгаләм тар авыр туфрактары иңел булган, гөрдәре якты булган. Ходай Тәгаләнең яраткан ияне булган. Әйге һәм бетінде съемка болды, Рами Гарипов турасында.
Мен Рәме ағай Ғариповты ойнадым. Мына ошо жерде, мына алыс түгел, ошо гына жерде біздің съемка болды. Ошондагы болгон съемка фильмдин эң адагы болорга тийиш. Финал. Алла бирайын. Ошында зор гына неге ташты үйдүгү отырган тамашайынан ошайтып кетип барды неге коридорда аркага келип ошайтып между лопатками дыңк этип ага спину держать деп кете турган. И ошолай гана указка боло турган неден бамбуктан ошол ошайтып туту бере турган дәристе аякта неде кулларды держиши менен иплеп элеп келе турган. Бек Сибәрина, Шаврамусовнаның укусыһы ул Акмановтар менән, Светлана Акимовалар менән, Прибыловтар менән бер группала улар укый башладылар. Шуннан һуң улар нигә беткәс Мәскәүгә китте ул. Шул Мәскәүдә сирләп вафат булып калдылар. Фәрдә апайдың бердән бер кызы. Бик Сибәрина. Бик матур кеше буларак һәйбәт ине.